Татар телләрен никогда, татар башкорт телен никогда киметмим, чөнки был минем беренчедән башкорт теле ул туган тел бит инде, шуның өчен үземнең телләрдә мин обязательно җырлар язачакмын һәм инде шулай ук әлеге вакытта пландар бик күп, тик вакыт кына әзрәк калды. Мин әле татар телен өйрәнәм. Мин гел дә шулай ук Европа плюс карыйм. Гел дә аларның уровень, клип уровеньнан һәм инде звучание минем өчен ул көн дә аның турында уйлыйм. Шуның өчен Европада булган артистлар да гел дә. Менә әлеге вакытта Деспасито, допустим, әйт. Шундый җыр яздыру өчен ул, белмәм, 4 миллиарда 800 просмотров. Это же проектта ул тик татар гына тел түгел, татар, башкорт һәм инде рус телдә һәм инде төрле-төрле телләрдә җырлар булачак. Һәм шул бөтә милләтләрне бер урынга җыеп, шундый зур концерт куярга әлбәттә була. Ундый концерт булганы юк. Гел дә тик урысча концерт, либо европейский, английский концертлар, а монда вот шундый интернациональный концерт кую була. Әлбәттә, бер 200 ел. Һәм инде әлеге вакытта безнең 2018 елда план Крокус Сити Холл, Кремлевский дворецта сольный концерт куярга. Казанда 6000, Уфада 8000 һәм Мәскәүдә шулай киләсе план 8000. Бу инде репетиция, олимпийский концерт алдына репетиция булачак.